Хөрмәтле райондашлар, илебездә, республикабызда һәм шулай ук район территориясендә коронавирус йоктыру очраклары кискен арту сәбәпле, үзизоляция режимын һәм Татарстан Республикасы гражданнарының тормышын, сәламәтлеген саклауга юнәлдерелгән чикләүче чаралар комплексына җаваплы карау кирәклеген искәртеп үтәбез. Район буенча бүгенге көндә 108 кеше карантинда. Россия төбәкләреннән кайткан 20 граждан үзизоляция режимын үтә. Кызганычка каршы, җирлегебездә вирус йоктыруның яңа очраклары теркәлә бара. Районыбызда коронавирус белән авыруның 15 очрагы рәсми рәвештә теркәлде. Килеп туган вазгыятьне исәпкә алып, җәмәгать урыннарында, кибет-даруханәләрдә шәхси саклык чараларын үтәп, маска, перчаткалардан йөрү таләбен үтәсәк иде. Районыбыз җирлегендә төрле милләт вәкилләре бердәм, дус һәм тату булып гомер кичерә. Һәр милләтнең үз диннәренә хас бәйрәм йолалары бар. Мөкмин мөселманнарыбыз бүгенге көндә изге Рамазан уразасында булсалар, христиан динендәге райондашларыбыз бүген мәрхүмнәрне искә алу көнен, Радоницаны билгеләп үтәләр. Чикләү таләпләрен саклап, дини бәйрәм йолаларын гаилә эчендә үз йортларыгызда, якыннарыгыз белән үтәүне сорар идем. Төрле милләт вәкилләренә үз дини йолаларын төгәл һәм ихластан башкару өчен мәчет-чиркәүләргә бару шарт түгел. Шуңа күрә, бүгенге вазгыять белән килешеп, өйләрегездә калсагыз иде. Бик кыен булса да, мәрхүмнәрне озату, җеназаларда катнашучы кеше санын да киметүне сорар идем. Якынлашып килүче Беренче май, яз һәм хезмәт бәйрәме. Бәйрәм көннәрен каралты-кураларны, шәхси йорт территорияләрен төзекләндереп, чистартып, бакча эшләре белән хезмәт бәйрәме буларак үткәрүегезне телим. Якыннарыгызны Якыннарыгызның иминлеген куркыныч астына куймыйча, сәламәтлекнең кадерен белеп яшик.